Хәерле көн. Бүген без Чистай шәһәрендә. Бик кызыклы тарихлы һәм архитектуралы шәһәр бу. Аннан соң Чистай янында гына Элеватор тавы дип аталган урында Юкәтау шәһәрлеге барлыгын да онытмаска кирәк. Ул шулай ук бик борынгы тарихлы, безнең өчен кадерле җирлек. Ләкин менә шушы тарихына, архитектурасына кызыгып Чистайга килергә уйласагыз яки үтеп барышлый кирип чыгарга дип карар кылсагыз, интернеттан эзләнсәгез, андагы киңәш ителгән урыннар арасында Әйтик Пастернак музее, Өяз шәһәре музее күренер, Чиркәүләр, монастырьлар тарихын барларга тәкъдим итерләр. Алар арасында Нур мәчете дә күренеп алыр да, шуның белән шул кызганычка каршы. Ләкин шул ук вакытта без хәзер басып торган урында Шулман елгасына Бирнә дигән инеш төшеп кушыла. Чистай шәһәре нәкъ менә шушыннан башланган һәм аның иң беренче урамнары татар урамнары. Аларның исемнәре дә шулай аталып йөртелә. Шулай итеп, шәһәр башланган урыннан бүгенге тапшыруыбызга аяк басабыз. Киттек. 1781 елда Чистое поле дигән авыл Чистополь дип аталучы Өяз шәһәренә әверелгәч, аның халык саны арта. Шулман елгасы буенда икмәккә бай Шулман аръягында урнашкан әлеге үзәккә сәүдәгәрләр тартыла башлый. Гади авыл избалары урынына затлы агач, соңрак таш йортлар килә. Алар арасында татар сәүдәгәрләре йортлары да була, әлбәттә. Сезнең кул аша узган иң танылган һәм мин үзем күргән, үзем тапкан интернетта дип әйтгәндә фотографияларның берсе менә бу. Чистай, Татарская улица дигән, татар урамы дигән. Менә шундый фотография ул. Моның тарихы ничегрәк? Бу хәзерге кайсы тирәләр һәм үзгәрешләр турында нәрсә әйтергә була? Бу урамның хәзерге кыяфәте ничегрәк? Хәзерге кыяфәте мотор. Торрак шикелле менә хәзер. Чөнки монда юл, монда дигәни пешеходная дорожка, җәяү юл, монда асфальт, шуның өчен тарырак күренә. Аннан соң юл, ул бит инде юл монда агачлар белән бүленгән, бордюр белән бүленгән, шуның өчен дигәни аннан соң юл үзе дә бүленгән, аның дигәни Уртадагы полосасы бар. Шуның өчен дигәни күп бүленгәч, ул визуально күренә тарырак кирәк. Булай дигәни бүленмәгән күз бер-бергә дә тотылмый, тукталмый, шуның өчен киңрәк күренә. Урам шул ук. Дигәни избалар булай килмәгән шул урам. Тагын бер нәрсәгә игътибар иттем. Монда бит менә бу Нур мәчете бит инде, әйе. Тагын бер фотографиясе бар аның. Ничәнче елгы фотография менә монысы? Бу минем санавым буенча 1880 ел. Шул тирәгә булырга тиеш. Хәзерге көн белән бу мәчетне хәзер булай итеп күреп булмый. Ул агач арасында. Ул агач арасында утыра, шуның өчен булай чипчита күреп булмый. Чистай шәһәрендә шунысы рәхәт, кайсы якка гына борылып бассан да, сөйләргә матур фон һәр вакытта да табылачак. Дөрестән дә бу яктан аның архитектурасы, мигъмарияте күз явын алырлык булып тора. Без хәзер Шулман яр буеннан үскә таба менеп барабыз. Хәзерге көндә бу урам Ленин исемен йөртә, элек Базар урамы, Базарная дип аталган. 18-нче гасыр ахырында, 19-нчы гасыр башларында бу урам формалашып бетә һәм биредә бик бай һәм бик дәрәҗәле рус сәүдәгәрләре генә яшәгән. Игътибар итегез, 18-19 гасырлар аралыгы татарлар өчен, мөселманнар өчен бер дә җиңел шур дип әйтеп булмый. Христианлаштыру сәясәтенең әледән-әле көчәеп һәм хәтта инде катгыйрак алымнарга килгән вакытлары еш очрый ул аралыкта. Һәм шуңа күрә менә шушы дәрәҗәле рус сәүдәгәрләре генә яши торган урамда, менә бу почмактагы йортта татар ишананың килеп урнашуы да сокландырмый, кала алмый берничек тә. Уйлап карагыз, ул ишан нинди дәрәҗәле кеше булды икән. Менә аның турында без инде Госман әфәнде белән әйбәтләбрәк сөйләшербез. 1846 елында Ишан указлы мулла булып монда билгеләнгәч, чыгышы белән хәзерге Балтачар Ренессанс авылында сәүдәгәр семьясында була ул. Монда да сәүдә эшен дәвам итә. Сәүдә эше белән беррәктән үзенең имамлык вазифасында дәвам итә. Әмма ләкин бу урам элек
базар урамы дип аталгач, монда милләтенә карамый, диненә карамый, бөтенесе үз дәрәҗәсенә, үз статусына карап кибетләрен сала торган булалар. Бу престиж санала. Сенең хәленнән килсә, монда кирә алгансың. Әйе, әгәр дә син сәүдәгәр икән, син монда булырга тиеш. Син шул общество, шул җәмгыятькә кирип, шул законнар буенча яшәргә тиеш булган. Ул ишан буларак түгел, сәүдәгәр буларак. Монда сәүдәгәр булып. Әмма ләкин икенче гильдия сәүдәгәр дәрәҗәсенә үсеп җитсә дә ул күп өлешен, күпчелек өлешен милләт өчен, өммәт өчен мәчет салдырган, мәдрәсәләр тоткан, шәкертләрне укытырга мөмкинчелек биргән меценатство белән шөгыльләнгән. Чистай шәһәренең Тотар бистәсендә хәзерге вакыт һәм Тукай урамнары элеккеге Тотар урамнарында хәлләр башкачарак. Әгәр дә базар урамында бүгенге көндә дә сәүдә барса, һәм андагы биналар эшкә яраклы булып, гел күз кулак булып, моторлап тотылсалар, менә мондагы архитектура һәйкәлләре дәүләт тарафыннан сакланса да шушындыйрак халәттә. Күп җирдә шулай инде ул. Бу гаеп итеп әйтү түгел, аны тәртипкә китерүнең процедурасы, кануннары бер дә җиңел түгел, һәм алар яхшы ук бәягә төшә торган әйберләр, ләкин барыбер дә күңелне тырмап тора. Тотар бистәсенә игътибарның җитеп бетмәве, бәлкем пропаганда җитми торгандыр, бәлкем бераз эшмәкәрләрне төртебрәк, үсендеребрәк турыда җитми торгандыр. Белмим, анысын инде шәһәр хөкүмәте үзе карар. Ләкин менә 100 метр арада гына да мин санап уздым, постау торган йортлар һәм яхшы ук таушалып килүче йортлар саны 4-5-кә тула. 1815 елда 6000 кеше яшәгән Чистайның Тотар җәмгыятен 1000 кеше тәшкил иткән. Алар арасыннан 31 ир-ат һәм 32 хатын-кыз сәүдәгәрләр даирәсенә, 451 ир-ат һәм 445 хатын-кыз мишчаннар катламына кергән. Чистайның ул чордагы күренешләрен мөхтәсибәтнең мәдәни үзәгендә оештырылган күргәзмәдә тулырак күзаллап була. İyi evvelden bizim kulasında bu sevdəgər zabbarıflar yırtı iki katlı ulinde kaderge Tukay uğramında tıra bakar şoşundu halde. Şimdi bu bizim tarihi binalar, bizim iğneçiler bizge alır. Bu kartını da bizim Çistavi Muhammed Zakir Kamalov Çistavi yaşayan yırt bulup çıkayınca onun dışında bu yakta buna gitsek şu yatta meçit, şu meçitte ulinde 49 yıl hizmet etken imam bulup, yukarıda imam bulup. Şu asıllarını bile bizim önümüzde şuluk meçit, Nur Meçit'i bu 1882 yılından aytып бетерелмейм yıldayken şul çama bulurga тиеш. Indi ул бенихая безнең гырлыгыбыз, biz анарга ул бик күп шәхесләр анда киргән. Минем babam da anda cümgalarga avuldan bulsa da kendine 15 kilometre aranı kile tırganları diyecek kele cümgaga. Bunun bu kartinalarında bu planetaya yasalgan alar bir dürte ev. Bu yurt bizning tanıklı Tukayımızın niçegetlerge de bilmeyen tanışı adın birinci Muhammed'i deyip aytım Zeytune Mevlüt'ü yurtu. Bizning için bir mühim tarih. Nik tarihinde ulu izlenin Kiev'e çıkkaç da anarga anın galal cüfeti Tukay'ın resmen rüksatite ilettiriyor. Рәсемнәргә төшерелгән биналарның, йортларның күпчелеге бүгенге көндә дә бар. Әмма алар барысы да рәссамнар сурәтләгән кебек матур, төс хәлдә түгелләр әлегә. Аерым бер соклану хисе белән сезне 1817 елдан хәзерге көнгә кадәр Тотар бистәсенең бизәге булып торган Нур мәчетенә чакырабыз. Менә бу мәчет, Нур мәчете, ул инде әлбәттә менә сез әйткән буенча 3 мәртәбә янды.
соңғы мәртәбә 1978 елны жай башында аның манарасы, аның крышасы, хәтта стеналары да кайсы җирләрдә бик шундый янган хәлдә калган иде. Бүгенге көндә ул бабайлар исән, алар сөйлиләр, менә ди ул вакытта хөкүмәт ягыннан дингә, ислам диненә дә, христиан ягына да бидараф булганнар. Әлбәттә инде ярдәм булмаган, киресенчә бетерергә. Һәм инде 3 ай эчендә Чистай, Новошишиминск, Аксубай, Әлки районнары, Алексейск районнары бөтенесе дә бергә җыелышып, КАМАЗ монда ташыганнар материал. КАМАЗ. 3 ай эчендә күтәргәннәр мәчетне, хәзрәткә салганнар йорт, зур йорт ул Вахит урамында. Беренче тата менә бу урамы Вахит әле менә хәзерге вакытта. Салганнар йорт, зур иттереп шул ук нидән, чөнки мәхәллә җыелышкан да инде. Калган материал кайтырга, күз калдырсаң ул бозыла. Әдәгез хәзрәткә йорт салыйк. Ул йорт бүгенге көндә сакланган хәлдә, шул безнең ислам үзәге каршысында ул частный кулда дип әйтик. Без бу мәчет белән горурланабыз, чөнки сез үзегез дә ишеткәнегез бардыр, ул Татарстанда бер дә ишеген япмаган. Мәрҗани мәчете белән капма-каршы алар бер туктаусыз ишеген япмаганнар, эшләгәннәр. Менә мин кая басып торам, 96 яшьлек бабайларыбыз исән, алар әйтәләр, без кичкенә вакытта килеп, безнең исебездә менә монда канав казылган иде. Мәчет буйлап ров дип әйтик инде, нәрсә өчен? Чөнки мәчеткә бик һөҗүм иткәч, бабайлар шул мәчетне окоп белән казып, дежур итеп саклаганнар, бирмәгәннәр. Бутылка белән тәрәзәләргә ыргытылган булган керосин, солярка, шелтәрләр, паласлар яна торган булган менә шундый хәлдә, саклап калганнар, әлхәмдүлилләh. Аллаһка шөкер. Мәчетнең эчке күренешләренә дә игътибар итәргә булдык, чөнки алар бинаның тышы кебек матур итеп эшләнгәннәр. Менә бу агач өлешләренә игътибар итсәгез, алар матур итеп эшләнгәннәр, алар яңа өлешләре. Әйсәң дә мәчет бит инде иң борынгы агач мәчетләрнең берсе булып тора һәм һәйкәл буларак саклана, шуңа күрә мөхтәсибәтнең һәм мондагы Чистайдагы мөселманнарның аңа шулай ихтирам белән караулары әлбәттә сокландыра. Тышкы як белән эчке як арасында русча әйткәндә диссонанс дигән әйбер юк. Бер-берсенә туры китереп, аның менә дизайнын дип әйтик инде, әйме? Аның менә шушы үрнәкләрен, мигъмариятын кабатлап эшләүләре бик куандыра безне. Менә бу баганаларга игътибар итсәк була. Ул баганалар тик торганнан гына түгел, дүртәү шушы төп зал эчендә, булар инде мәчетнең манарасына терәүдә булып торалар. Һәм яңартылган өлешләргә күз төшәк, ансы карыйсың, мөнбәрдә бик матур итеп ясалган, шулай ук менә күрәсезме? Яңартылган, матур бизәкләр белән кисеп ясалган агачтан шундай игътибарны җәлеп итеп тора. Килеп әйтмәгән булсалар, шушында инде менә безне озатып йөрүче Госман абый, без аның кулдан эшләнгән һәм инде ишанның үзенең мөнбәре икәнен чамаламаганда булыр идек әле. Инде яхшылабрак карасак, аның менә шушы ойлары берсе-берсенә ошамаган, кул эше икәне күренеп тора. Менә күрәсез, инде һәйкәлләргә игътибар тиешенчә дәрәҗәдә булганда һәм инде профессионалларны җәлеп итеп эшләнгән вакытта борынгы артефактлар белән, борынгы экспонатлар белән дип әйтсәк тә була, инде бу очракта яңартылган өлешләре бөтенләй дә аерылмыйча тора. Чистайның татар тарихын шәрехли торган мөһим урыннар арасында Камалия мәдрәсәсе һәм икенче Җәмигъ мәчете биналары да бар. Алар икесе дә тапшыру башында ук сәүдәгәр, меценат дип әйтеп узган Мөхәммәд Закир Ишан Камалов акчасына төзетелгән һәм эшләгән. Ул чорда 10 мең кешелек Чистайның 4 меңгә якын халкы татарлар була. Данное здание построено в 1874 году. Его построил Мухаммад Закир Камал. Он был ишаном, богословом, человек небезызвестный и за пределами России тоже. После того, как он закончил знаменитое Маскаринское медресе, его назначают указанным муллой вот в эту вот мечеть, мечеть Нур. Здесь он проработал на протяжении 50 лет. Сам также шейх Мухаммад Закир Камал, он был и купцом второй гильдии. Соответственно, был состоятельным человеком, хотя сам он вел аскетический образ жизни. Огромные средства он жертвовал в образование людей.
самым первым объектом, который он построил, это как раз был Медресе Камалия в 1874 году. Здесь у него обучалось до 200 шакирдов. В год у него выпускалось. Даже более того, у него не хватало места, и, соответственно, он еще пристраивал дополнительные мектебы, где для начинающих, для русскоязычных детей. Вот. В данном медресе преподавалось на 3 языках, это татарский, арабский, персидский языки. Здесь, хотя вот именно поэтому у него, его методика образования и подвергалась критике, так как он не внедрял таких светских предметов, так скажем, но тем не менее ему удалось воспитать более 16 государственных деятелей, именно тех, которые на государственном уровне. Среди них это и Гаяз Хакей, и Галимджан Буруди, Фатих Карими. Многих перечислять уж не буду. Сам Ишан Мухаммад Закир Камал, он был руководителем суфийского направления, это накшабандийский тарикат в Средней России. И, соответственно, у него огромная цепочка преемственности, которая уходит и за пределы, и в Дагестан также уходит, и в Астрахань также уходит. Вот. И его труды, вот, например, вот здесь вот перед вами это лежит книга «Маршитлярный фикр-лявляре», это, то есть размышления муршидов, да, и его нашли вообще в Сирии. Как бы, да, то есть вот сейчас благодаря поддержке Дом-РТ удалось его перевести на 3 языка. Это арабский, это русский и татарский языки. Это книга для наставников. То есть была и гади кэше, когда его просто человек, как бы, да, не обладая определенными знаниями, он ничего в ней не поймет. Ишан вафатыннан соң Камалия мәдрәсә булуыннан туктый, чөнки ул вакытта дингә бик зур басым ясала башлый кабаттан. Ишанның вафатында да инде менә шул басым гаепле дип сөйлиләр. Ул репрессияләргә эләгергә өлгерми, шул борчылып, инде донослар яза башлагач, 3 көн эчендә бик нык ширле дә үлеп тә китә. Билгеле инде, мәдрәсә дә җайлап кына башка кулларга күчә, ләкин ул беркайчан да белем бирү йорты булуыннан туктамый. Бу яктан инде аның язмышы бераз гына булса да бәхетлерәк була. Татар мәктәбе дә була, кичке мәктәпләр дә була, эшче яшьләр мәктәпләре дә булып тора. Шул белем бирү юлыннан тайпылмый, ләкин инде 2000-нче елларга килеп җиткәндә, хәзерге яңа тарихта ул ташландык хәлгә килә. Гомумән, менә шушында Татар бистәсендәге башка йортларны күрсәттек бит, инде менә нәкъ шундый тәрәзәләре кадакланган, фундаментлары җимерелә башлаган, баскычлары, идәннәре булмаган, бөтенләй дә яраксыз хәлгә килгән бина була инде. Ләкин мөселман яшьләре аны ташламыйлар. Белем бирү йорты буларак, дини йорт буларак аны гел саклап торалар һәм өмәләр оештырып, тирә-якларын гел җыештыралар, тәртипкә китереп торалар. Менә әйтәләр бит әле, сәбәбен күрергә кирәк, нәтиҗәсен Аллаһ Тәгалә үзе бирер дип. Шул сәбәпне күреп торганга күрә игътибар итәләр инде мөмкинлеге булган кешеләр әлеге бинага һәм мөселман яшьләренә әйтәләр: "Уйлый торыгыз, ярдәм итәрбез. Нәрсә буларак торгызырга телисез бу бинаны?" дип. Алар уйлашалар. Мәдрәсә итмиләр, чөнки мәдрәсә җитәрлек, анда теләгән кешегә йөрерлек биналары бар, мәчетләр бар. Бу бинада балалар өчен, гаилә өчен досугово-развивающий центр, ягъни белем бирү үзәге, үсеш үзәге эшлиләр. Һәм бу дини оешма түгел. Бу дөньяви белем бирә торган, хәзерге заман шартларында балаларны яшьтән үк инде үстерә торган, укыта торган һәм аны гаиләсе белән бергә үстерә торган оешма эшләнә. Һәм аның исеме элеккечә үк Камалия булып кала. Нинди диндә булуына, нинди милләттә булуына карамастан, аның ишекләре һәркемгә ачык һәм бу яктан менә мөселман динендәге кешенең иң матур дәгъваты шушыдыр. Көрініп тұра, бұл қазіргісі вақытта аның манарасы yok. Қызғаныш, бұл мәчет, ikінші мәхәллә етіп салынған мәчет, шул Ишан хазіретлері тарафынан аның ақшасына мұны енді біз тұрғыздық, архивтан табылды аның чертежлары, чертежына қарап, рәсамлар енді ясап қойдылар. Алла рахматы яусын аларға. Тағын нинди материалдар бирәсез, рәссамларга бер төрле
Бирим шикелле итеп ясыйсыз мәйни. Менә син шуны ясыйсың дип. Әйе, аларга бирелә, әлбәттә, ничегәтим заданиеме дип инде. Менә сез шуны ясыйсыз, ә без аларга инде без бирәбез. Аларга менә бу холсларны, ялларны, аларны бездә яшәтәбез, кунак итәбез. Алар инде менә шулай эшләгән эшләрен, бер эшләрен безгә бүләк итеп калдыралар. Бүгенге тапшыруыбызның йомгаклау ноктасы булган Чистай зиратына юл тотабыз. Шәһәр тарихын 18-нче гасырдан гына башлап сөйләсәк тә, Татар зиратында күпкә борынгырак сәхифәләр ачыла. Чистай халкы гаҗәпләнде. Безнең татар зиратында, Тукай урамында күз алдыгызга китерегез, 800 ел элек җирләнгән шәхесләр, Маҗар казый булсынмы ул башка мин инде гафу итәм, хәзер бөтенесен истәтеп алмыйм, чөнки анда 300-гә якын кабер ташлары. Әмма ләкин без шул кабер ташларының 300-ен бүгенге көндә укып чыктык. Бүгенге көндә без аларны редакциягә биреп, аларны матур иттереп, бер ягын кабер куеп, икенче ягына аның ике эш телдә, татар телендә, урыс телендә һәм араб телендә язма язу заказ бирәбез. Ишанның кая җирләгәнен белгәч, безгә Кавказдан бик күп кешеләр килә. Безнең чөнки Дагестанда Сайфулла Кадый аның укучысы булган. Әмма ләкин уларны укытып бетерә алмый. Әнисе яна авыру сәбәпле кайтып килә. Ә кире кайтканда инде безнең Ишан үлгән була. Ул әйтә, син килгәндә мин исәп булмам инде ди. Бик күп айлар ул үзенә остаз эзли, таба алмый. Әмма ләкин бер вакытны намаз вакытында аның рухы аның алдына килгән шикелле була. Һәм әйтә, син бар ди Зәйнулла Расуловны тапты. Ул Чиләбе өлкәсендә, Троицк шәһәрендә ди. Ул сиңа укытучы булыр ди. Һәм шуннан да Зәйнулла Расуловны баргач, ул аны шунда ук кабул итә, үзен укучы итеп. Нәкъ бер айдан соң Зәйнулла Расулов үзенең йөзләгән шәкертен бастырып баса да, Зәйнулла Расуловта Мөхәммәд пәйгамбәрбез, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям пәйгамбәрбезнең сахабаларыннан килгән халат була. Ул халат иң әйбәт шәкерткә, иң әйбәт үзенең укучысына бирелә торган була. Преемственность. Ул бер кешегә генә бирелә гомер буена. Шул бердән бер халатны ул Сайфулла Кадый, Дагестан шейхы Сайфулла Кадыйга бүләк итә. Менә шуннан гына аңларга кирәк. Нинди типле билим биргән безнең Ишан Сайфулла Кадыйга. Зәйнулла Расулов белән очрашкач, ул аңа бер айдан соң уже иҗаза биргән. Бүгенге көндә ул халат Дагестанда, Махачкалада Зәйнулла Расулов исемендәге мәчет төзелгән. Зәйнулла Расулов һәм Ишанга багышланган музей ачылган. Музей. Ә безнең әле кызганычка каршы шундый өлешчә генә музей экспонатлары бар. Дагестаннар шул хәтле аларны ихтирам итәләр. Ел сайын монда мин әйтмим автобуслар дип. Шулар 3-4 машина киләләр дә аның каберенә зират кылалар. Бүгенге тапшыруыбызның бөтен йөрү һәм сөйләү мантыйгын без күптән түгел генә булдырылган менә шушы маршрут буенча йөреп чыктык. Аның төп нокталары инде Ишан йортыннан башланды. Мәчетләр белән, мәдрәсәләр, биналар белән дәвам итте һәм ахыр чиктә без инде йомгаклау ноктасына, Чистайның зиратына да килеп җиттек. Әлеге маршрут кызганычка каршы бүгенге көндә зур туристик компанияләрнең инде исемлекләренә кертелмәгән. Ни өчендер? Чөнки аның материаллары барысы да әзер. Һәм инде без мөхтәсибәтнеңкә караган ислам үзәгенә керәбез икән, анда бит дин тарихы гына түгел, ул чын мәгънәсендә дөньяви галерея. Аның буенча бөтен Чистайның тарихын менә шул бина эчендә йөреп кенә дә аңлатып чыгарга мөмкин.
Һәм без менә шушы ноктага килгәнбез икән, монда инде кеше ничек йөрер зират эчендә дип уйлап тора торган түгел. Мөселманнар, мөхтәсибәт монысын да инде алдан хәстәрләп куйганнар. Ишан каберенә кадәр дә менә бу 14-15 гасырга караган ташлар янына да шушындый брусчаткалардан, таш сукмаклардан керерлек һәм зират кылырга, тарихны өйрәнергә килүчеләр табыла икән, алар өчен барлык шартлар да тудырылган. Бу урында инде бу бер төрле мөрәҗәгать буларак та яңгырасы, әлеге маршрутның гомере озын булыр, эшләре алга китер дигән өметтә калабыз. Чөнки Чистай шәһәренең тарихын татарлар, мөселманнар тарихыннан башка берничек тә күз алдына китерү мөмкин түгел. Бу безнең мирасыбыз. Әлегә менә шулар, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.